Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыруыбызда ғаилә сүзінің асылына түшінербіз. Әткәй, янкәй, мин апай, әби, бабай һәм бер песи. Безнең өйдә без җидәү, безнең песи җиденчесе. Әлеге юллар бөек шагыйребез Габдулла Тукайның безнең гаилә шигыреннән. Чыннан да, безне кичкенәдән үк гаиләнең кадерен, кыйммәтен белергә өйрәтәләр. Дөньяда ничек яшәргә, кеше булырга өйрәтүче дә, сине яратучы, яклаучы да ул гаилә. Гаилә ул җылы учак. Гаилә ни кадәр нык булса, аннан килгән җылылык шул кадәр көчле була. Гаилә ул иң олы таянычыбыз, иң ышанычлы сыеныр урыныбыз. Гаилә сүзе нәрсә аңлатасың? Әлеге сүзне барыбыз да белә. Көндәлек тормышта да аны еш кулланабыз. Ләкин аның мәгънәсен аңлату күпмедер дәрәҗәдә кыенлык тудыра. Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә булай дип бирелгән: гаилә ата-ана, ир-хатын һәм балалардан торган бергә яшәүче кешеләр төркеме. Википедия бу хакта нәрсә яза икән? Гаилә әгъзалары көндәлек тормыш, үзара әхлакый җаваплылык белән берләштерелгән иҗтимагый төркем. Гаилә әгъзалары үзара туганлык мөнәсәбәтләре белән бәйләнгән. Гаилә җәмгыятьнең мөһим кыйммәтләре арасына керә. Гаилә гарәпләрдән кергән сүз. Өй җәмәгате дигәнне аңлата. Үзебезнең татар сүзләрендә гаилә төшенчәсе күркәм чагыла. Элегрәк чорларда кыз баланың кияүгә китүен, тормышка чыгу дигәннәр. Димәк, ул тормыш алып барырлык, иренең терәге булырлык дәрәҗәгә җиткән. Ир кешегә нисбәтле рәвештә өйләнү сүзе кулланыла. Шул рәвешле ул өйле, тормышлы һәм йорты өчен җавап тотучы ир заты. Гаилә җәмгыятьнең йөрәге. Шуңа да ислам дине гаиләгә кагылышлы сорауларга, аны саклау һәм яклау кагыйдәләренә зур игътибар бирә. Аллаһы Тәгалә ир белән хатын мөнәсәбәтләрендә матур итеп сурәтли. Ул безне гаиләгә үзенең олы нигъмәте итеп карарга өйрәтә. Аллаһ арагыздан хатыннар яралтты, хатыннарыгыздан угыллар яралтты вә сезне саф азыклар белән ризыкландырды дип язылган сүрәләрнең берсендә. Гаилә сүзе башка телләрдә ничек яңгырый? Танышып үтик. Рус телендә семья, чуаш телендә семье, удмурт телендә семья, эрсе телендә семьясь, мукшы телендә семьясь, мари телендә еш, башкорт телендә гаилә. Гаилә сүзе белән бәйле бик күп мәкаль әйтемнәр һәм канатлы сүзләр дә бар. Кайберләрен искә алып үтик. Тату гаиләгә кайгы килми. Киләчәккә нигез гаиләдә салына. Гаилә ил терәге. Гаилә бәхет ачкычы. Гаиләнең нигезе нык булырга тиеш. Гаилә ул йорт кебек. Ә нигезе нык булмаган йорт җимерелә. Әти-әни йортның тоткасы, ә балалар аның көзгесе. Һәр кем баласын итәгатьле, эш сөючән, белемле, кешелекле, ихтирамлы итеп тәрбияләргә тели. Балаларны изге итү юлы ничек? Изге балалар күктән килмиләр, бәлки гаиләләр эшләрендә җитешәдер. Аның юлы исә яшь вакытлардан башлап яхшы тәрбия бирүдер. Бу эш ата вә ана өстендә иң олуг бурыч дигән мәгърифәтче педагог Ризаэтдин Фәхретдин. Бер-беребезгә ихтирам, кеше кадере, изгелек дигән төшенчәләрне бала күңеленә гаилә салырга тиеш. Иң мөһиме, бу сыйфатларның ана сөте белән генә түгел, ана теле аркылы да керүен онытмаска кирәк. Тел әле ул белем бирү генә түгел, тел тәрбия бирү чыганагы да. Тел белү ул безнең үткәнебезгә, тарихыбызга, нәселебезгә, әби-бабаларыбызга хөрмәт билгесе дә. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Гаиләләребездәге балалар әби-бабаларны хөрмәтләп, ата-ана хакын хаклап, милләтне, туган телне яратып үссеннәр иде. Бүгенге тапшыру сезнең өчен кызыклы һәм файдалы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.